Менә кичкенә генә коробочкамны бушаттым да, кызлар. Хәзер тиз генә сезгә күрсәтеп алам. Бик кичкенә генә заказ бу. Бик кичкенә. Мондай кичкенә заказлар сирәк була минем. Менә бу юлы бик тиз генә заказ ясарга туры килде, чөнки миннән эштәгеләр бик аптыратып сорадылар. Кайбер нәрсәләрне, шуңа күрә берничек тә аларга каршы килеп булмады. Чөнки миңа балдай ясарга кирәк, үзегез беләсез. Менә шундый крем заказ бирделәр әле эштәгеләр. Һаман минекен кулланып йөриләр, менә үзләренә дә шундый корлыган, исе килә торган тәмле исле кул кремы заказ бирделәр. Менә шундый сабын алдым без инде үзебезгә. Узган юлы манго дигән алган идем. Бу юлы инде менә шундый Виктория төшкән җиләк тәме килә торган алдык. Исе тәмле икән үзенең. Бу юлы бик күп итеп менә шундый спрей заказ бирделәр миннән. Бик күп алар бу спрейны шаккатам инде, каягына куеп бетерәләрдер, әллә тозыйлар дип тә куям инде. Менә бу спрей шул кадәрле әйбәт, менә минем күлмәкнең дә топларын бик тиз бетергән иде бу. Шоколад дисезме анда, куанызлар дисезме, менә 15 минутка калдырырга кирәк. Әгәр дә бик көчле табы икән, аларны инде 20 минутта тотасы. Һәм шуннан соң порошокка салып юып аласыз. Бик менә әйбәт менә бу спрейлар. Шулай ук менә бу теш пастасын бик күп тапкыр күрсәткәнем бар. Тагын бер кат кабатлап китәм. Концентрат бу бик узакка җитә. Бик узакка җитә. Бик ошый безгә. Фабрика кергәнче мин бит инде колдыйлар белән кулланган инде, кыйммәтрәкләре белән инде, аладрык сыйфатлы дип. Хәзер менә моннан башка без уже никак. Менә шундый ультракондиционерлар заказ бирделәр. Бу инде кер юарга шунысы ошый. Буларның теге исләре дә теге бик көчле түгел, приторный түгел. Шундый ароматный гына исләр, җиңелчә генә менә бу розовый бархат исе. Моны инде күп салырга кирәкми, әз генә саласыз да, шул порошокта юып аласыз инде. Яисә машинага саласыз да инде. Бик әйбәт менә бу розовый бархат һәм восточный пион. Күп кулланырга кирәкми, әз генә саласыз, бик узакка җитә концентрат шулай ук. Менә шундый кичкенә генә заказ, кызлар.